Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Мөхтәрәм җәмәгать, әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Без бүген кайгы килгәндә нәрсә укырга тиешбез, шул турыда сөйләшербез, иншаАллаһ. Иң беренче, кайгы килгәндә нәрсә эшлибез? Билгеле, Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итәбез һәм Коръәндәге Әл-Бәкара сүрәсендә булган сүзләрне укысак хәерле, Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗиун. Ягъни, без Аллаһтан һәм без Аллаһ Тәгаләгә кайтачакбыз дип, шу сүзләрне әйтербез, иншаАллаһ. Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗиун. Һәм, мөхтәрәм җәмәгать, үз вакытында күп кенә пәйгамбәрләр авырлык, хәсрәт яки сынау килгәндә, авыр хәлдә калганда, аерым догалар укый торган булганнар. Юныс галәйһиссәлам кит балыгының карынына эләккәндә, Аллаһ каршында тәүбә итә, Аллаһ каршында шушы доганы укуы билгеле, Лә иләһә илля әнтә субханәкә инни кунту минәз-залимин. Юныс галәйһиссәлам, димәк, авыр хәлдә калгач әйткән, Лә иләһә илля әнтә Субханәкә инни кунту минәз-залимин. Ягъни мәсәлән, Йа Раббым, Синнән башка бернинди иләһ булмас, мәгәр Син генәдер. Субханәкә, Син һәртөрле кимчелектән пакъсың. Инни кунту минәз-залимин, хакыйкатьтә мин золым итүчеләрдән булдым, дигән. Тагын бер кат кабатлыйбыз, Лә иләһә илля әнтә, субханәкә инни кунту минәз-залимин. Тагын да башка пәйгамбәрләр Аллаһ Тәгаләдән ялварып, ялынып, Үзләренә җиңеллек, Аллаһның ярдәмен сораганнар. Һәм шуларның берсе, Коръәндә Таһа сүрәсендә Муса галәйһиссәлам ярдәм сорап кылган дога икән. Рабби шрах ли садри вә яссир ли әмри вәхлүл угъдәтәм мин лисани йәфкаһу каули. Йа Раббым Аллаһ, минем күкрәгемне ач. Йа Раббым, минем эшләремне җиңеләйт. Йа Раббым, минем телемдәге булган төенне алып куй, кешеләр мине яхшы аңлаулары өчен, дип, шушы доганы укый торган булган. Муса галәйһиссәлам, димәк, үзенең сөйләшкән вакытында тотлыгуы белән мәгълүм шәхес булып, Аллаһ Тәгаләдән шушы доганы кылып сорагач, Аллаһ Тәгалә аңа тел ачкычлары биргән, үзенең ярдәмен биреп, Муса галәйһиссәлам бик җиңел, бик җайлы, яхшы итеп сөйләшә башлавы билгеле. Һәм тагын бер кат кабатлыйбыз, Рабби шрах ли садри ва яссир ли әмри вахлул угдатам мин лисани Йәфкаһу каули. Аллаһ Тәгалә барлык эшләребезгә ярдәмнәрен бирсә иде. Авыр чакларыбызда Аллаһ Тәгаләгә сыенып, догалар кылып яшәргә һәммәбезгә насыйп әйләсә иде. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.